Җирләрне, күкләрне юктан бар кылган, барча галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ субханәһу ва тәгаләгә хәмде сәнәләребез, мактауларыбыз, шөкерләребез булса иде. Галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән, барча пәйгамбәрләрнең мөхере булган сөекле пәйгамбәребез, хабибебез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһлел бәйтенә, сахабаларына, һәр барчаларына тагын чыккан сәламнәребез, салават шәрифләребез ирешсә иде. Һәм инде Аллаһ субханаху ва тәгалә һәр барчаларыбыздан да разы булып, кылган эшләребезне, гыйбадәтләребезне кабуллардан кылса иде, газиз мөхтәрәм дин кардәшләрем. Киләчәктә дә Аллаһ Тәгалә юлында булып, аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тылып яшәргә дә һәр барчаларыбызга да үзе чиксез мөмкинлекләрдән безләргә үзе өлеш чыгарса иде. Мөхтәрәм җәмәгать, газиз дин кардәшләр, ислам дине инде ул адәм баласы өчен туры юлны күрсәтүче юллама булып тора. Һәм инде бу туры юл Аллаһ субханаху ва тәгаләдән пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә вахи белән вахи буенча бу көнгәчә кадәр килеп җиткерелде. Ахыр заманга кадәр дәген ислам динен өйрәнү Ислам динен туры юл туры юл булуы инде аның ахыр заманга кадәр дә дәвам итәчәк. Ислам дине иң беренче чиратта гыйлемгә өстенлек бирә. Ягъни адәм баласы гыйлемен яхшыртырга һәрвакыт өйрәнергә, гыйлем юлында булырга безләргә өнди. Пәйгамбәребез дә алейһиссалату вәссәлам үзенең хәдисендә безләргә җиткерә, Талабал илму фаридатун аля кулли муслим ди. Гыйлем өйрәнү һәрбер мөслим һәм мөслимәтләр өчен фарыздыр диеп, Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам үзенең хәдисендә безләргә җиткерде. Һәм шулай ук адәм баласы өчен югары урында тора аның әхлагы. Әхлагын яхшырту, тәрбияле булу, гыйлемле булу, дөрес юлда булу, яхшы гамәлләр үтәү менә болар барсы дагын инде динебездә иң әүвәл кешелек өчен, кешеләр өчен шушы мәсьәләләргә өстенлек куела. Аллаһу субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә дә Зумар сүрәсенең 9 аятендә безләргә җиткерә: Бисмиллаһир рахманир рахим. Кул һәл яставиллазина я'ламун валлазина ла я'ламун. Иннама ятазаккару улул албаб дип Аллаһу субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә безләргә җиткерде. Әйт, белемле һәм белемсез кешеләрне бу дөньяда чагыштырып буламы? Дөреслектә, насыйхәтне гыйлем ияләре генә аңлый, аңлый диеп, Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә шушы аятендә безләргә гыйлемнең, тәрбиянең никадәр мөһим икәнен безләргә җиткерде. Һәм инде динебез, ислам дине Адәм баласын һәрвакыт яхшылык кылырга өнди, начарлыктан сакланырга. Шулай ук гөнаһы булганнарга, начарлык эшләгәннәргә өметеннән өметсезлеккә биреләсе түгел дип, Аллаһ Субханаху ва Тааля дагын Бакара сүрәсе 160 нчы аятендә безләргә җиткерә, Илләлләзина табу ва аслаху ва байяну фаулаика атубу алейхим ва ана ат-таввабур рахим ди. Аллаһ Субханаху ва Тааля шушы аятендә тәүбә иткән, кылган эшләрен төзәткән, Хакыйкатьне аңлатучылардан мин аларның тәүбәләрен кабул итәрмен, ди. Чөнки мин тәүбәне кабул итүче, шәфкатьле, диеп Аллаһы Субханәһү вә Тәгалә шушы аятендә безләргә җиткерде. Ягъни, мөхтәрәм дин кардәшләрем, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә тәүбә кылса адәм баласы, ди. Кылган гөнаһларын киредә калдырса, һәрвакытта да Аллаһ юлына, туры юлга, яхшылык юлында өнди икән башкаларны, ди, мин бу кешеләрнең тәүбәсен һәрвакытта да кабул итермен, ди. Һәрвакытта да, ягъни кайвакыт кеше әйтергә мөмкин, менә гөнаһларым күп, бер тапкыр да дога кылганым юк, Аллаһы Тәгаләдән сораганым юк. Дога да кыла белмим дип әйтергә мөмкин. Монда инде Аллаһы Тәгалә әйткәнчә, һәрвакытта дагын адәм баласының аның яшенә дә карамыйча, аның халәтенә дә карамыйча, һәрвакытта да Аллаһы Тәгалә адәм баласын кичерергә, гөнаһларын кичерәм диеп, менә шушы аятендә дәген безләргә әйтте, әгәр дә тәүбәгә килсә. Шулай бит адәм баласы. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһу субханаһу ва тааля бу дөньяда кешеләргә, адәм баласына бөтен мөмкинлекләрне дә бирде. Үзенең нигъмәтләрен дә бирде. Һәр нәрсәсе дә адәм баласына камил, яратышы да камил. Әмма шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Адият сүрәсе 6 аятендә нәрсә ди? Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннәл инсана ли раббихи лаканут ди. Чынлыкта кеше Раббысына карата рәхмәтсез ди. Кеше Раббысы белән бу дөньяда бәхәсләшә ди. Ягъни адәм баласының бу дөньяда Аллаһы Тәгалә тарафыннан куелган эшләнергә, үтәлергә тиешле эшләре, гыйбадәтләре бар. Кеше менә шушы куелган бурычларына, вазыйфаларына карата рәхмәтсез, ваемсыз була. Шушы эшләрен үтәми. Һәм шушы рәвешле Аллаһ Тәгалә әйтә, адәм баласы рәхмәтсез ди, рахимсез ди бу дөньяда ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшисе урынга адәм баласы бу дөньяда үзенең рухи һәм матди эшләрен кылудан баш тарта. Газиз мөхтәрәм дин кардәшләрем, адәм баласы ялкаулана. Бары тик Аллаһы Субханаху ва Тәгалә туры юлга күндергән кешеләр генә шушы ялкаулыкны җиңәләр, шулай бит, үз бурычларын тугры үтиләр. Гомумән, адәм баласы бу дөньяда нәрсәдер эзләнә. Җанындагы бушлыкны тутырыр өчен төрле-төрле ысулларга бара, мөхтәрәм җәмәгать. Үземнең күңелемдә булганны шушы кешегә бушатыйм әле, якынынамы, туганынамы, башка нинди дә булса бер психологкамы, нигәме бушатыйм әле дип, үзе кебек үк кешегә үзенең булган мәшгальләрен сөйли. Әмма монда игътибарлы булыйк. Аны тыңлаучы кеше дә ген, мөхтәрәм дин кардәшләре, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә яраткан адәм баласы. Кешенең һәр вакытта дагын дога кылу мөмкинлеге бар. Ул дога кыла икән, Аллаһ субханаху ва тәгаләгә турыдан-туры мөрәҗәгать ит, Аллаһ газиз мөхтәрәм дин кардәшләрем. Бернинди киртәсез. Бәлки дә нинди дә булса бер психологларгамы, башка бер кешегә үзеңнең мәшәкатьләреңне сөйләгәнче, кемнән дә булса ярдәм көткәнче, иң әүвәл турыдан-туры сине яраткан Аллаһы Субханәһү вә Тәгаләгә кулларыңны күтәреп дога кылып сорасаң, Аллаһы Тәгалә җавап бирер. Аллаһы Тәгалә хәерлесен насыйп итәр. Гафир сүрәсе 60 нчы аятендә Аллаһ Субханаху ва Тааля болай ди. Ва кала раббукум уд'уни астаҗиб лакум. Инналлазина ястакбируна ан ибадати саядхулуна җәһәннәмә дахирин. Миңа дога кылыгыз, миннән сорагыз, мин сезгә җавап бирермен. Ә кем дә кем миннән кала башкасына өстен күреп аннан сорый икән, бу кеше җәһәннәм утында яныр, диеп Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә шушы аятендә, мөхтәрәм җәмәгать, безләргә әүвәл җиткерә, ди, мин сезнең бөтен сораганнарыгызга җавап биреп, сезгә ярдәмгә килермен, ди. Һәм шул ук вакытта безләрне кисәтә, башкасыннан, ди, ярдәм сорасагыз, Башкасына ышансагыз, ди, хәлегез бик авырдан булыр, дип, Аллаһ Субханаху ва Тааля шушы аятендә, мөхтәрәм дин кардәшләрем, безләргә җиткерде. Галимнәр әйтүе буенча, әгәр дә адәм баласы кулларын догага күтәреп, Раббысыннан сораса, аның ди күңеле җиңеләеп китә. Һәм чынлап та шулай бит. Дога кылдырыйм әле дип, мәчетләргә килеп, дога кылдырган кеше әйтә, менә ди, күңелем шундый рәхәтләнде, шундый тынычланды ди. Дога ул шифа димәк ки. Дога ул тынычлык. Һәм шуны да онытмаска кирәк, һәрвакытта тагын кулларыбызны догага күтәреп, Аллаһы Тәгаләгә турыдан-туры мөрәҗәгать итә алабыз. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәребез дә бит алейһиссалату вәссәлам үзенең хәдисендә безләргә җиткерде, Әд-дуау силахул муъмин. Дога мөселманнарның коралы ди. Ягъни һәрвакытта да дога доганы кеше үзе белән йөртә. Һәрвакытта да нинди генә хәлдә булса дагын, нәрсә генә булса дагын, кулларын догага күтәреп Аллаһы Тәгаләдән, Раббыбыздан сорый алабыз. Монда инде мөхтәрәм җәмәгать, әйткәнемчә, яшенә карамыйча, шулай бит, аның халәтенә карамыйча, гөнаһ эшләгәнме, эшләмәгәнме, яшьме, картмы, һәрвакытта дагын Раббыбыздан сорый алабыз, мөрәҗәгать итә алабыз. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәни Кәримдә дә күп аятләрдә, Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам үзенең хәдисләрендә дә безләргә дога кылуны, Раббыгыздан гына сорагыз дигәнне безләргә җиткерделәр. Һәм шуны да әйтергә кирәк, һәр пәйгамбәр Адәм алейһиссәламнән алып, пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлламгә хәтле килгән һәр барча пәйгамбәр дәген нәрсә белән килделәр? Лә илаһә илляллаһ дигән кәлимә белән. Аллаһы Тәгаләдән башка илаһ юк. Аллаһы Тәгаләдән башкасын кабул итмәгез. Аллаһы Тәгаләгә генә гыйбадәт кылыгыз. Аллаһы Тәгаләгә генә шөкер кылыгыз. Аллаһы Тәгаләдән генә сорагыз диеп, һәрбер пигамбәр дәген үз халкына аңлатып килделәр. Пигамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләм дә үзләр, үзенең хәдисләрендә безләргә җиткерде. Пигамбәребез алейхиссалату вә сәлам ул рахмәтәл лил аләмин, Аллаһ Тәгалә әйтә. Галәмнәргә рахмәт буларак җибәрдем мин аны ди. Шәфәгатьче буларак ахыр заманда. Туры юлга өндәүче Аллаһы Тәгаләдән Аллаһы Тәгаләнең әмере белән безләргә туры юлны, ислам динен, гыйлемне, тәрбияне безләргә җиткергән пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Дога кылганда да, Аллаһы Тәгаләдән сораганда да, газиз мөхтәрәм җәмәгать, дин кардәшләрем, үзебезнең ашаган ризыгыбызга да шулай бит, хәлебезгә дәген, малыбызга дагын, кигән киемнәребезгә дәген игътибар итергә кирәк. Чөнки кайвакыт адәм баласы әйтә, менә мин сорыйм бит, Раббымнан сорыйм. Дога кылам, нишләп минем догама җавап юк дип кеше әйтергә мөмкин. Гел дә сорыйм. Ягъни сораганнарым, сораганнарыма ирешә алмыйм диеп, адәм баласы әйтергә мөмкин. Менә монда пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам үзенең хәдисендә безләргә җиткерә: Закар закара раджулу ютилу сафар аш'аса агбар يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومدعمه حرام ومشربه حرام وملبثه حرام وغذي بالحرام فأن يستجاب له дип Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйтә. Бу хәдисендә озак вакыт сәфәрдә булган, тузанланып беткән, кулларын күккә күтәреп, Я Раббым, я Раббым диеп диюче кеше искә алына. Ягъни тасвирлана, шулай бит, бер кеше бара, кулларын догага күтәргән дә Раббысыннан сорый. Юлда бу, алҗыккан, арыган, тузанланган. Һәм монда пәйгамбәребез дәвам итә, аның ди ашаган ризыгы харам, кигән киеме харам, үзе дәген бөтен җире белән харам ди. Һәм ничек бу кешегә җавап бирергә тиеш догасына диеп, пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам үзенең хәдисендә әйтте. Ягъни кеше Раббысына чын күңелдән бу кеше Раббысына дога кыла. Әмма дип пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, бу кешенең бөтен җире харам. Һәм менә шушы халәтендә ничек ди ул Раббысыннан оялмыйча ди дога сорый ала. Димәк, мөхтәрәм дин кардәшләрем, һәр вакытта тагын Раббыбызга әйткәнемчә кулларыбызны күтәреп дога кыла алабыз, сорый алабыз. Әмма дә ләкин әгәр дә кылган догаларыбызга җавабына ирешә алмыйбыз икән, үзебезнең халәтебезгә игътибар итергә кирәк, димәк, бу хәдистән аңлыйбыз. Ризыгыбызга иң әүвәл, малыбызга, кигән киемебезгә, һәр барчасына дагын игътибар итү кирәк. Каян килгән, ничек тупланган, хәләлме, хараммы, һәр барчана да игътибар итәргә кирәк. Чөнки әгәр дә адәм баласы халәтен, үз халәтен үзгәртми икән, Аллаһы субханаһу ва тааля бу кешенең халәтен үзгәртмәячәк. Коръәни Кәримдә дә моның турында аятлар бар. Халәтеңне үзгәртмисең икән, Аллаһы Тәгалә синең догаларыңа җавап кайтармаячак, җавап бирмәячәк. Монда дагын, мөхтәрәм дин кардәшләрем, игътибарлы булырга кирәк. Һәм шул ук вакытта догабызны кылгач, аның җавабын сабырлык белән өмет итәргә кирәк, газиз мөхтәрәм дин кардәшләрем. Аллаһы субханаһу ва тәгалә безләргә дә Бакара сүрәсендә бер аятендә җиткерә: "Я әйюһәлләзина аману истаину бис-сабри вас-сала, инналлаһа ма'ас-сабирин" ди. И мөэминнәр, сабыр булыгыз, намаз кылыгыз. Дөреслектә, Аллаһу субханаһу ва тәгалә сабыр булучылар белән диеп, безләргә шушы аятендә җиткерде. Һәрвакытта тагын сабырлык, дога кылганда да, бер мәшәкать булганда дагын, нинди генә бер хәлгә дучар булса дагын, иң әүвәл Аллаһ Тәгалә әйтә, күркәм сабырлык күрсәтегез, ди. Шул вакытта, ди, мин сезгә ярдәмгә килермен, мин сезнең белән сабыр кылучылар белән булырмын, юлын, чишелешен күрсәтермен, дип Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә үзенең хәдисләрендә безләргә җиткерде. Һәм инде шушы вәгаземне Пәйгамбәребезнең Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисе белән тәмамлыйсым килә, газиз мөхтәрәм дин кардәшләрем. Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам үзенең хәдисендә әйтте: "Мин хуснил исламил мәр'и таркуху ма ла я'нихи" диде. Үз хәлен белеп, иң яхшы ислам диде ал пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам, үзеңә кагылмаганга тыкшынмау диде. Ягъни үз хәлеңне белеп, үз халәтеңә шөкер кылып, Аллаһ Раббыңа дога кылып, Аллаһы Тәгаләдән сорап яшәү һәр кешегә башка мәсьәләләргә кышылмыйча, башка кешеләрнең мәшәкатенә кысылмыйча ди. Үз хәлеңне белеп яшәү бу иң яхшы ислам булыр диеп пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтте. Ягъни мөхтәрәм дин кардәшләрем, иң яхшы ислам үзеңә кагылмаганга кысылмау. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбыздан да разый булсын. Шушы нәсихәтләребезне дә иншалла шушы дөньяда Аллаһы Тәгалә юлында булып, туры юлда булып яшәргә дә Аллаһ Тәгалә үзе безләргә насыйп вә мияссәр әйләсен. Кылган догаларыбызга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә хәерле җавапларына ирешергә дә үзе безләргә мөмкинлек бирсә иде. Газиз мөхтәрәм дин кардәшләрем, мөхтәрәм җәмәгать. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ.